Марат Хәмидуллин ифтарда мәхәллә өлкәннәре белән әле яңа гына имамлык вазифасына керешкән дин әһеле район башлыгы ифтарында икенче тапкыр. Районыбыздың башлыгы жылда шундый ифтар уздыра, халыкны җыеп авыз ачтыра. Анарга әҗер саваплар бара бирсен. Шушлай районыбыз, авылыбыз, районыбыз бердәм булып, тату булып, яхшы гына алып барылсын. Мәҗлисне район мөхтәсибе Наил хәзрәт Әбелханов Коръән аятләре һәм сүрәләре укып башлады. Җимеш һәм сулар кабып авыз ачканнар җәмәгать белән ахшам намазы укыды. Быелгы ифтарга 100гә якын кеше чакырылды. Балалардан алып, алдагы буыннарга, балаларга, анатларга бер-беребезне зурлап, хөрмәтләүне без күчәргә тиеш, бирергә тиеш, флаг иттереп, алдагы елларда да, алдагы гасырларда да безнең район җирендә, республика җирендә, илебездә дуслык бер-беребезгә зурлап булырга тиеш. Казан кунаклары билгеләп иткәнчә, быелгы Рамазан ае аеруча истәлекле. Ул Идел Болгар дәүләтендә ислам дине кабул ителүгә 1100 ел тулган чорда үтә һәм Кадер кичәсе көннәренә туры килә. Аллага шөкер, шулай җитәкчеләребез җирле халык белән бергә шулай матур иттереп район күләмендә матур ифтарлар үткәрәләр. Җәмгыятьнең бөтен катламына кагылырга тырышалар. Анда хөрмәтле бабайларыбыз да, хөрмәтле абзыйларыбыз да, апалар да, абыстайларыбыз да, ягъни мохтаҗларыбыз да, һәрбер категориялар шунда ләгә Аллага шөкер. Сөенеп, шатланып ифтар кылабыз. Ушбу сөенеч, сәгадәт, Аллаһ Тәгалә разый булган мәҗлесләрдә, ифтарларда катнашабыз. Рамазан ае дәвамында Нурлатылар өйләрендә ифтарлар үтте. Район мәчетләрендә авыз ачтыруларда меңләгән кеше катнашты. Динебезнең үсүен күрсәтә бу көннәрдә Кирнәле Әмзәдә үткән ифтарда катнашкан якташыбыз да. Кешеләр бер-берсен күреп, туганны күреп, дустын күреп, менә якташларны, авылдашларны күреп, шул вакытта әти-әнисенә барып та шундый бәйрәм оештыру үзенчә бер зур бәйрәм һәм шул вакытта кеше дингә бер айда ул шул кешеләр арасында йөреп, тагын да якынрак дингә. Ифтарга килүчеләргә район башлыгы исеменнән сәракалар таратылды. Ил көнгә тынычлык, уңышларның мул, тормышларның имин булуын теләп дуга кылынды.